2019 елдан 2024 елга тиклем Башкортостанда 2000 гектарда агас ултыртылган. Бұл экология милли проекты хөдемтәләре. Бұл хан иметрахында һөйләй. Ултыртылган агас урман булып үсһен өчен нинди шарттар үтәләргә тиеш. Һаумагыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Урман тиргәдә утырганда Башкорт дәүләт аграр университетының урмансылык һәм ландшафт дизайны кафедра мөдире, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Заһир Рәхмәтуллина һөйләшәбез. Һаумагыз. Хәерле көн. Шулай итеп, 5 ел эчендә Башкортостанда 2000 гектар ердә агас ултыртылган. Бұл біздің республика өсін алма күпмі, әлі нормама? 80 мең зур цифра кебек күренә. Әмма ләкин республикалағы урманнарның барлығы 6 миллион гектар урман бар. 6 миллион гектар дип караганда, ул 80 мең бик зур цифрада түгел инде. Әзма күренә хатта шулай бит. 10%-нан да азрак була инде ул. Демәк, урман әзі ултыртылган демәксебез? Республикала. Әз тергезелгән? Юк, алай дип әйтеп булмай. Урман тергезелә урман кыркылган җирләрдә. Әгәр дә 80 мең урман ултыртылган икән, ул 80 мең гектар агас та кыркылган булып чыга бит инде. Безнең республикаларда бу цифрлар туры килмәй, чөнки утыртыла күбрәк кыркылган караганда, бұл айырмасы %11% тәшкил итә. Біз 11%-ка артыграк утыртабыз 40-га караганда. Һәм 2030 елга тиклем республика башлыгы Ради Хабиров тагы шундый бурыс койды, %20%-ка иткерәү. Ошо агас ултыртуды, урман ултыртуды тагыла күбәйтергә, арттырырга тине. Мин уйлыйм, бұл процентка біз yeтербез. Бүгінгі көндә безнең 23%-ка уже арттырып эшләйбез бұл пландарны. Бына ултыртылган агастың барыгы урман булып үсәме, ул процесс ничек бара гомумән? Контрольдә тотыларга тиешме ул? Урман ултыртылган агас ул урман түгел әле. Ул урман булып итәр өчен беләбез 100 ел үтәргә мөмкин. Чөнки ултыртылган агас ултырту беренче этап кына. Аның калган этаптары бар, карау, урман ултыртылган урманны карарга кирәк обязательно. Шуннан гына ул урман булып китәргә мөмкин. Сифатлы урман, шулай бит, тотынырлык, китештерүдә тотынырлык урман булып китәргә мөмкин. Урман әзер булганчы, менә Карагай урманнарын алганда 81 ел үтә кемендә. 81 елда гына ул өлгергән дип санала. Әлеге мәлдә, демәк, без 2 ел элек ултыртылган, 2 ел элек үсә башлаган карагайларда кулланабыз 40. Гомумән, бына бүген заман технологияларына караганда урман кыркылда ниндидер яңалыктар, яңа караштар бармы, әллә бер үк традицион технологияларда кулланабызмы? Урман ултыртудамы или урман ултыртуда, үстерүдә, тергезүдә? Үстерүдә яңа технологиялар әлбәттә бар. Без бүген кулланабыз күбесенчә традицион технологиялар. Советлар вакытында башланган технологияларны бүген дә кулланабыз. Әмма ләкин яңа технологиялардан бар юк дип әйтеп булмай. Монда селекция үткәрелә бит инде, гибридизация дигән әйбер дә бар бит инде. Генетик тикшерүләр дә алып барыла. Бездә генетик яктан модификацияланган агачлар бик күп түгел. Менә селекция үткәрелә. Агас утырту буенча бит инде яңа технологиялардан әйтеп китәрем, беспилот технологиялар. Беспилот аппаратлар бүгенге көндә алар агасты утырта ала. Кешене алмаштыра ала. Кешене алмаштыра, кешенең катнашлыгынан тыш. Әкренләп бездә шундый технологиялар булачак дип уйлыйм алдагы елларда. Ни өчен селекция эше алып барыла? Селекция эше безнең климат үзгәрә бит. Климат үзгәргәч, агачларның да ныграк, көчлерәк формалары кирәк. Шуның өчен тырышабыз шундый формалар чыгарга. Мәсәлән, усакны алганда, усак бүгенге көндә урманда шери, бик тиз шери. Моның белән көрәшү өчен бар таптык усакның бер төрен, ул атала инде
осина триплоидна дип. Аның әзрәк генетик яктан үзгәрешләре бар. Бұл табигый үзгәреш. Шул үзгәреш ярдәм итә усакка чирмәскә. Менә шул усакларны күбрәк утыртып, үстереп, біз мөмкин алмаштырга урманда чергән усакларны. Гомумән нинди агастар ултыртыла? Бuna күпме агас кыркыла, шунсама агас ултыртырга тиешбез дигән талап барлыгын беләбез. Нинди агас кыркыла, шуны ултыртырга тиешбезме? Әллә бу селекционерлар һәм башка галимнар күзлегеннән карап ултыртыламы? Бұл яктан әйтәсе килә инде, безнең күбесенчә утыртыла бит инде карагай. Ылыслы агастар. Ылыслы карагай агасы. Әлбәттә кыркыла карагай тоже кыркыла бит инде. Вот. Монда әйтәсе килә инде, менә табигатьтә бар бит инде алмашыну дигән нәрсә. Авыл хуҗалыгында менә басуларда тоже алмаштырга тырышабыз бит инде культураларны. Вот сивооборот дип атала. Вот урманда моны бул ысулны тоже кулланырга кирәк инде дип уйлыйм. Чөнки ылыслы агачлар үсеп кенә утырган җирдә анда туфрак бит инде кыйммәтлеген әзәя анда кислый почвага әйләнә бит инде, потому что ылыс төшеп туфракны үзгәртә составын аламалата. Һәм әгәр дә бұл участокларда без яфраклы агач утыртсак инде, ул туфракны яхшыртырга тиеш. Соңыннан яфраклы агачларны тагын ылыслы агач белән алмаштырып була. Ягъни бында агастарды алмашлап ултырту процессы ул 100 елларга һоллуу ихтимал дип әйтергә мөмкин. Урманда менә авыл хуҗалыгында бит инде горизонт планирование дип карасак, ул бер сезон, 1-2 ел булырга мөмкин. Менә урманда горизонт планирование булырга тиеш, ул 100-200 ел, 300 ел алга булырга тиеш дип уйлыйм. Димәк, республика питомникларында бары тик ылыслы агастар гына үстерелмәй, башка төр агастар да үстерелә, итештерелә. Моны хәзер усакты мисалга килтердегез, тагын нинди агастарды үстерәбез? Агастар усак үстерелә инде. Ул әлбәттә теплицалы җирләрдә инде ул фәнни тикшеренү буенча гына үстерелә. Күбесенчә карагай үстерелә, шыршы үстерелә. Һәм калган яфрак культуралары имән, юкә, кайын. Традицион культуралар бит инде безнең. Үстерелә. Декоратив питомникларда инде анда күбрәк ниләр агачлар үстерелә инде. Әйткәндә, декоратив агастарга килгәндә, безнең бuna республиканың климаты үзгәрә тинегез. Хәзер безнең киңлектәрдә икенчерәк климат, ятырак декоратив агастар, ятырак культуралар йөрегәме бездә? Ул интродуценты дип атала инде безнең яңа кертелгән агачлар. Мондый бул яктан фәнни тикшеренүләр алып барыла. Елда декоратив агачларның күпселеге арта бит инде. Кайсыдыр ярый инде, кайсыдыр ярамый. Ярганнарын без күбрәк тырышабыз инде утыртырга. Бу безнең табигатьнең экосистемаһына йогынты яһамас микән? Чөнки беләбез, буны берничә ел элек Совет осорында сит илләрдән сагандың аерым бер төре индерелгән. Һәм хәзер улар буны бик нык басып алып та бара, улардан котылу әмәле юк. Әллә ул киресенчә ыңгай булышлык итәме безгә? Юк, әлбәттә, шаган Америка шаганы бүгенге көндә инде ул теге шуп агачы дип исәпләнә инде. Аның белән бик күп куркытканнары. Бүгенге көндә шаган урманнары, Америка шаган урманнары күп дип әйтеп булмый. Барыбер баса алмый ул. Чөнки шул ылыслы агачлар ул шаган урманнарын кысрыклай. Бүгенге көндә менә шаганнан гына торган урман бар дип әйтерлек җирләр дә юктыр да инде. Бик аз. Декоратив культуралар, алар барыбер конкурентлык төзи алмый безнең агачларга.
Чөнки алар артыннан бит карарга кирәк, су сибәргә кирәк. Әллә ни хәвеф тудырмайсың, димәк. Әйе. Аны безнең табигый агачлар көчлерәк аларга караганда. Әйткәндәй, бына табигый сулга килгәндә, без әле һеҙҙең менән бына антропоген урман тергеҙеү алымы тураһында һөйләштек, ә табигый урман тергеҙеү ул бармы әлеге ваҡытта, әле бар тик бына беҙ кешеләр генә урман тергеҙеү менән шөғөлләнәбеҙме? Юк, әлбәттә, табигый процесслар алар электә барганнар, әле дә баралар. Табигый урман үстерү ул әйбәтрәк тә, дөрөсрәк тә дип уйлыйм. Без бары тик булышлык кына әйтәбез, димәк. Әйе. Чөнки менә карасак бит инде урманнарда үзе үскән агачлар, алар нинди генә условияларда, нинди генә җирләрдә үсмиләр. Даже кыяларда да, хәтта кыяларда да үсәләр, ташта да үсәләр, бит. Тырышып утырткан, су сипкән үсентеләр Йөреп китмәүе мөмкин. Йөреп китмәүе дә мөмкин. Шуның өчен әлбәттә табигый процесслар урман төзекләндерү барса, аларга бары тик ярдәм генә итәргә кирәк. Бына урман янгындары инде әлеге вакытта ихтималлыгы көчле булган осыр башланды дип хәбәр иттеләр 3 апрельдән республикала. Улар урмандың тергеҙеүгә, урманга нисек йогынты яһай? Урман янгындарының йогынтысы алама яктары да бар. Яхшы ягы да бар. Алама яман яктарын карасак инде, бул барыбыз да беләбез, урман яна, ул катастрофа. Агачлар янып бетә. Икенче яхшы ягыннан караганда, без беләбез, урманның астында бит инде яфрактан, ботаклардан яткан күп кенә зур күләмдә килеп чыга бит инде, слой Катлам була. Катлам була, зур катлам килеп чыга яфраклардан, ботаклардан. Ул катлам астыннан безнең агачлар үсеп чыга алмый. Ә менә астан үтә торган янгын бит инде төрлечә була. Өстәге янгын верховой дип атала бит инде. Һәм аста үтә торган янгын, ул аста ята торган, үтә торган янгын шул ботакларны, яфракларны яндырып бетерә һәм безнең үсентеләр үсеп чыгарга мөмкинлеге булып чыга инде бер яктан. Табигый янгыннар, алар бит инде янгыннар теге яңалык түгел. Гел булып торганнар, электә булганнар, хәзер дә баралар бит инде һәм булачакларда. Урманның определенный бер төрле иммунитеты бар янгыннарга каршы. Бул яктан әйтеп Чөнки урман ул үзе тере организм. Әйе. Димәк, безгә бары тик ошо урманга, ошо организмның функцияларын үтәүенә булышлык итәргә, ярдәм итәргә генә кала кешеләргә. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн, хөрмәтле тамашасылар. Урман тергеҙеү тураһында Башҡорт дәүләт аграр университетының урмансылык һәм ландшафт дизайны кафедраһы мөдире, ауыл хужалығы фәндәре кандидаты Заһир Рәхмәтуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.